Исәмсез, эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсын Нуриева таныштырачакмын. Татарстанның 8 студенты «Большая перемена» Бүтін Россия конкурсы кысаларында 1 миллион сум, тагын 5-си 200 мең сум акча отты. Алар арасында Әлмәт политехника техникумы студентлары да бар. Аларның конкурска ничек әзерләнүләре һәм сынаулар узулары турында безнең иҗат төркеме дә белеп кайтты. Большая перемена ул үзе үзгәргә һәм дөньяны үзгәртергә әзер шәхесләр бәйгесе. Биредә һәркем күңеленә хуш килгән юнәлеш таба. Журналистика, спорт, экология, иҗат, патриотизм һәм башкалар. Әлмәт политехника техникум студентлары да үзләрен таба һәм җиңү яулый ала. Мы чествуем победителей национального проекта «Большая перемена». Зур тәнәфес проекты җиңүчеләрен тәбриклибез. Безнең техникум илебезнең урта махсус уку йортлары арасында иң яхшысы булды. 400 меңнән артык студент катнашты. Безнең 11 студент җиңүче һәм финалист булды. Аларның 4-се 1 миллион отты, 3-се 200 мең сум. Иң яхшы техникум буларак 2 миллион сумга грант алдык. Ярым финал Пенза шәһәрендә уза. Анда Татарстаннан 46 студент катнаша. Шуларның 24-те Әлмәт политехника техникум студентлары. Түбән Новгородта узган финалга республикадан 25 кеше чыга. Шуларның 11-е безнең студент. Финал нәтиҗәләре буенча политехник техникумның 7 студенты акчалата призлар, ярым финал һәм финалның барлык катнашучылары Россиянең тарихи урыннарына юлламалар рәвешендә призлар ала. Это все начиналось в марте, были заочные этапы, они включали в себя кейс. Март этабын читтән торып үттек. Анда кейс биремнәре, иҗади проектлар бар иде. Әгәр миңа ярым финалга узам дисәләр, ышанмаган булыр идем. Бу мөмкин түгел кебек тоела, чөнки конкурс масштаблы ил күләм, ә син миллион миллиардтан бер. Әгәр максатың җиңү түгел, нәтиҗә булса, күрсәткечләр яхшырак була. Было сложно поверить в то, что ты можешь пройти дальше. Я хотел сказать спасибо нашему техникуму за то, что они дали фундаментальные знания нам, которые помогли выиграть в этом конкурсе. Безнең техникумга бу конкурста җиңәргә булышкан нигезле белем биргәннәр өчен рәхмәт әйтәсем килә. Безнең җиңү техникумда оештыру процессының күрсәткече. Шулай ук барыбызны да әлеге конкурска әзерләгән укытучы Людмила Викторовнаны да билгеләп үтәсем килә. Аның тырышлыгын үзегез дә күрәсез. Ну, это не прошло зря, и результат вы видите сами. Политехник техникум студентлары конкурсларда беренче тапкыр гына катнашмый. Күптән түгел алар WorldSkills хәрәкәтенең 23 компетенциясе буенча җиңүче булды. Көн саен әзерләнү Татнефть компаниясе ярдәме яшь талантларга менә дигән старт бирә. 8 студентның берсе Бөгелмә төзелеш техник колледжы студенты Илсур Гәрәйшин. Ул да 1 миллион сумны юл катламы модернизацияләү проекты ярдәмендә алды. Безнең заман геройы белән Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева аралашты. Зур тәнәфес конкурсы һөнәри урта белем бирү учреждениелары студентлары өчен уздырылды. Бәйгенең соңгы этабына бөтен Россиядән 600 финалист килде. Аларның яртысы җиңүче исемен яулады. Илсур Гәрәйшин шуларның берсе. Ул уткан миллион сумлык акчаның беренче суммасын нәрсәгә тотачагын инде белә. Беренче сум ноутбук өчен тотылачак. Минем үземнеке янды, яңа кирәк. Ноутбук укуны дәвам итү өчен кирәк. Илсур Гәрәйшин көллияттән соң институтка укырга керергә һәм югары белем алырга хыяллана. Әлегә ул котлаулар ала һәм яшьтәшләренә җиңүгә булган юлны ничек узганын сөйли. На финале, знаете, тяжело было, потому что мы спали около 4-5 часов. Финалда авыр булды, нибары 4-5 сәгать йокладык. Программа иртәнге 7-дән кичке 11-гә кадәр язылган иде. Йокларга соң ятылды. Мине ахырда гына атадылар. Борчылдым, кулларым, аякларым калтырады. Берсе сертификат күтәреп килә, икенчесе аннары мине игълан иттеләр. Мин урак кычкырып сәхнәгә чыктым. Сертификат, а потом меня объявляют, я с криками выбегаю на сцену. Илсур төзелеш техник колледжының иң актив студентларының берсе. Төрле конкурсларда катнаша, уку йортының социаль тормышында төрле эшләр алып бара. Илсур один из немногих, который... Илсур күп проектларда катнашканнарның берсе. Бу иҗат та, бу волонтерлык та, әлбәттә инде уку-укыту эшчәнлеге дә читтә калмады. Ул күп кенә олимпиадалар призеры, WorldSkills конкурсында катнашучы. У нас участник движения WorldSkills. Конкурс финалында конкурсантлар кейс биремнәрен чишәләр һәм җәмәгать тормышының төрле өлкәләрен яхшырту өчен проектлар эшлиләр. Илсур Гәрәйшин башта читтән торып үткәрелгән этапта җиңү яулый. Для него успех это не случайность, так как обучаясь... Аның өчен уңыш очраклы түгел. Тәҗрибәле укытучылар җитәкчелегендә әлеге белгечлек буенча укып, автокад һәм космос программалары буенча белем алып, проектлар эшләп, сызымнар сызып, аның нәтиҗәләре һәрвакыт өстенрәк булды.
югары дәрәҗәдә. Результаты превосходили всегда, то есть были всегда на высшем уровне. Зур тәнәфис конкурсында Татарстанның 13 студенты җиңү яулый. Чыгарылыш курс студентларының миллион сумлык премия белән бүләклиләр. Башка курс студентларына 200 мең сум акча эләккән. Бәйге версиясе буенча топ 20 колледж үсеш өчен 2 миллион сумлык грантлар алды. Студент егет-кызларның мондый уңышлары артында әлбәттә еллар буенча педагоглар һәм әтиәниләр салган хезмәт ята. Бүгенге мөмкинлекләрне исәпкә алсак, киләчәгебездә төрле өлкәләрдә нык алга киткән буын үсеп чыгара тиеш. Мисалга, үсеш ноктасы исемле федераль программаны гына алыйк. Ул укучылар түгел фәннәрдә алга китсен өчен махсус булдырылган. Азнакай районында 2009 елдан бирле 11 мәктәп базасында шундый мәгариф үзәкләре ачылды. Аларда цифрлы, техник, табигый фәнни һәм гуманитар профильләрдәге белем бирү программалары гамәлгә ашырыла. Әлеге оешмаларның җитәкчеләре республика семинарында үз тәҗрибәләрен уртаклашты. Тулырак Илмира Шәрифуллина материалында. Азнакай шәһәренең беренче урта мәктәбе базасында семинарның пленар өлеше узды. Анда мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева район мәктәп үзәкләрен тәэмин итү системасы белән таныштырды. Начальник урынбасары Лилия Ахмадишина мәгариф үзәкләрендә белем бирү программаларының яңа форматлары ничек кертелүе турында сөйләде. 4-нче лицей директоры Илмир Шәйдуллин лицейның эш тәҗрибәсен тәкъдим итте. Пленар өлештә катнашучыларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзәлия Закирова сәламләде. Алга табан педагогик хезмәткәрләрне һәм проектта катнашучы мәктәп директорларын бүләкләү булды. Азнакай районының эш тәҗрибәсен 3 мәйданчыкта тәкъдим иттеләр. Семинарның практик өлеше үз эченә мәктәп тәҗрибәсе презентациясын алды. Мин бүгенге көндә Азнакай районының мәгариф үсешен бик югары билгеләр идем. Ни өчен дигәндә, менә безнең бу районда 2021 елда 7 мәктәптә үсеш ноктасы ачылды. Бу үсеш нокталарында бик укытучылар да, укучылар да югары сыйфатлы белем алыр өчен зур тырышлыкларын куеп эшлиләр. Бүгенге көндә без анда күрәбез шушы алдынгы тәҗрибәне, шушы алдынгы тәҗрибә белән уртаклашыр өчен бөтен республикадан шушы үсеш нокталары ачылган мәктәп директорларын чакырдык. 2021 ел заманча мәктәп проектында катнашучы мәктәпләрнең 9-нчы урта мәктәп базасында эш тәҗрибәсен мәктәп һәм өстәмә белем бирү системасында мәгариф үзәкләре программаларын ничек уңышлы интеграцияларга мөмкин булуы тәкъдим ителде. Семинарда катнашучыларга 27дән артык дәрестән тыш эшчәнлек рәвеше, мастер-класслар, альметрика, кванториум, Татнефть компаниясе ярдәмендә ачылган биолабораториялар белән хезмәттәшлек тәҗрибәсе тәкъдим ителде. Федеральной программы «Современная школа» по национальным проектам. Әлеге программа нигезендә физика, химия, биология класслары яңа заманча җиһазлар белән тәэмин ителде. Балалар биредә бик теләп шөгыльләнәләр. Дәресләрдән соң шахмат уйныйлар. Аның өстенә Татнефть компаниясе безнең мәктәпләргә ярдәм итеп тора. Бер ай элек кенә 2 миллионнан артык сумга 10 комплект робот техникасы бүләк иттеләр. Татнефть компаниясе җитәкчелегенә шәхсән Наил Мәгановка зур рәхмәтемне белдерәм. Семинар Мәлбәгыш урта мәктәбендә тәмамланды. Анда лаборатория эше оештырылган, теплица төзелгән. Биредә шулай ук 2022 елда табигый фәнни белем бирү үзәге ачылачак. 1 декабрь Бүтін Россия хоккей көне. Беренче тапкыр бәйрәмне 2007 елда Россия хоккей федерациясе президенты Владислав Третьяк инициативасы белән билгеләп үтәләр. Безнең төбәктә дә хоккейга зур урын бирелә. Хоккей яратучылар өчен булдырылган мөмкинлекләр өчен без нефтчеләргә рәхмәтле. Республиканың көньяк көнчыгышында хоккейга аерым игътибар бирелә. Әлбәттә, кечкенә яшьтән үк бала әлеге спорт төре белән шөгыльләнсен өчен барлык шартларда тудырылган. Мәктәптә профессиональ хоккей белән 500дән артык бала шөгыльләнә. Булачак МХЛ һәм ВХЛ уенчыларын нефтяник хоккей әзерләү үзәгендә әзерлиләр. Август башында Әлмәткә килгәндә Акбарс хоккей командасы капитаны Данис Зарипов алар вакытында мондый шартлар булмаганны билгеләп үтте. Хочу, ребят, в первую очередь пожелать вам. Беренче чиратта сезгә менә шу шартларны тормышыгызның иң кызыклы вакытын заяга уздырмаска һәм һөнәри карьерагыз каршысына бу адымнарыгызны ясагыз, мондый шәп шартларда тулысынча бирелүегезне телисе килә. Навстречу профессиональной карьере, то отдавайте себя по полной, тем более в таких вот шикарных условиях.
Үсіп келуші яш хоккейшылар үз күчләрен Спутник яшьләр командасында анары Көньяк Көнчыгышның төп командасы булган Нефтяникта сынап карау мөмкинлегенә ия. Акбарс хоккей командасы уенчысы, Россия хоккейчысы, һөҗүмче Артем Лукаянов Әлмәттә тәрбияләнгән хоккейчы. Ул 2007 елда һөнәри карьерасын калабызның Нефтяника составында башлый. Моңа кадәр фарм клубы өчен чыгыш ясый. 2011 елның 20 ноябрендә лиганың иң яхшы снайперы рангында булганда Казанның Акбарс командасы составына чакырыла. 2012 елның 5 мартында Гагарин кубогына Салават Юлаевка каршы очрашуда Лукаянов КХЛда беренче алкасын кертә һәм үз командасына җиңү китерә. Всегда, когда возвращаюсь в свой родной город, и только положительные эмоции. Туган шәһәремә кайтканда һәр вакыт уңай хисләр генә. Хоккейчы, спортчы юлын миңа бу шәһәр, бу мәктәп биргән беләм. Шуңа күрә иң җылы, иң уңай истәлекләр. Поэтому самые теплые, самые лучшие воспоминания. Көньяк Көнчыгышта үстерелә торган хоккейның тагын бер юнәлеше хәвәскәрләр арасында шәһәр һәм авылларда җәелдерелгән яшүсмерләр хоккейы. Бу да Татарстан нефтчеләренең ярдәме нәтиҗәсе. 2 дистә ел дәвамында хоккей тартмашыклары төбәгебезнең барлык авылларында да диярлек төзелде. Спорт выше достижений, в том числе и хоккей, это все благодаря Татнефти. Югары казанышлар спорты шул исәптән хоккей да булар барысы да Татнефть ярдәме белән. Наил Ульфат улы Маганов безнең генераль директор, ул Акбарс хоккей клубы президенты, Татарстан Республикасы хоккей федерациясе җитәкчесе һәм бүген безнең республикада ишегалды хоккей, балалар хоккее, яшьләр хоккее, Акбарс һәм нефтче осталары командалары белән төзелгән бу вертикаль бүген тулысынча Татнефть компаниясе патронажы астында. Сегодня полностью под патронажем компании Татнефть. Әлмәтлеләр өчен хоккей аерым урын били. Бездә нефтчеләр ярдәме белән хәвәскәр хоккейчыларга да, профессиональ хоккейчыларга да үсәргә мөмкинлек тудырылган. Юбилейный спорт сарайында Әлмәтнең Нефтяник һәм Казанның Барс хоккей командалары матчы узды. Безнең хоккейчылар яхшы уен күрсәтте. Бузда узган көрәшне Лина Хәсәншина күзәтте. Нефтяник һәм Барс уен алдыннан бузда Нефтяник һәм Барс командалары үзләренең 3 уенчысын ялга озатты. Максим Хапов, Даниэль Насыйбуллин, Умет Гыйльманов хоккейдагы уен карьераларына нукта куйды. Уен Барс капитаны алкасы белән башланды. Әлмәтләр бик тиз тигезлеп урнаштырды. Игорь Полыгалов һәм Александр Сумин подачасыннан Денис Шураков кертте. Соңгы минутта Нефтяник алга чыга. Гол Данил Воеводин исәбендә. Ну, начало стало так интересно, особенно после слова приема Сорокина. Уен кызык башланды. Беренче периодта ук 2 гол. Воеводин афәрин кертте. Карарбыз алга таба ни булыр. 3 голов в каждые ворота. Равная игра, но в конце наш все-таки Воеводин молодец, забил. Посмотрим, что будет дальше. Вообще хорошо, классно. Спасибо Нефтянику. Что, хорошее впечатление. Команда вроде настроена, мальчишки стараются. Классно все. Егетләр тырыша, трибуналарда тынмый. Команда уңышлы гына сезон тәмамлавын, беренче булуын телим. Команде, чтобы достойно закончили этот сезон. Икенче һәм 3нче периодта Әлмәтләр 4 алга кертә. Казанлыларга бәхет елмаймый. 3нче голны Максим Салахов кертә. 27нче минутта Антон Лазарев төгәл була. Соңрак Айдар Нәҗметдинов Нефтяник командасына 1 очко китерә. 53нче минутта Барс капкасына Тимур Фаткуллин алкасы керә. 6-1 Әлмәтләр җиңүе. Үзебездәге серияны Нефтяник Барс командасы белән башлады. Декабрьнең 1нче атнасында ул Тольятти, Самара, Пенза шәһәрләреннән килгән командалар белән уйнаячак. Әлегә шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов. Сезнең белән сау булашабыз.